89 жылның сентябрінде Татарстан хакимиятіне Ментимир Шаймиев келі. Шаймиев қақылар Татар обкомы білін идара еткен Ғұмар Османов Мәскеуге кеті. Башта Татарстан хөкүмәте рәисе болған Ғұмар Османов 1982 жылдан 89 жылының күзінен қыдыр Татарстан өлікі комитетінің бірінші секретары. Оның шырында Шалды шәрі Брежневқа әурілі, әмі 88 жылда шәрдің тарихи исімі кері қойдарылы. Османов вақытында милилік кеми, мәселен 80 жылдар ақырында Қосанда бір татар мәктәбігіне қола. 88 жылда татар үштімағы өзегі ұйыша башлағанда да ол аңа қаршы шыға. Я никогда в жизни не бывал в этих обкомах, я вообще и в комсомоле не был, и в партии не был. Первый раз попал в это здание, нас провели к первому секретарю, и он стал на нас орать. Вы националисты, вы хотите погубить наше советское государство, вы хотите устроить здесь в Татарстане Карабах. Орал, часа полтора, наверное. Он по-русски говорит, мы по-татарски. И мы отвечаем, мы вот так, за культуру, за язык. Он ничего не слушает, орет. Полтора часа орал, и мы так ничего не поняв, никакого взаимопонимания, ушли от него. Вот первое у меня столкновение с партократией такое было. Усманов, ол bu шырға кіре алмады. Ол ескі заман кішісі еді. Шуңа көре, ол бітеуге қаршы шығып, өзінің саяси статусын бітірді. Яңаша эшләү дигән нәрсә ул Мәскәүдән килә башлады. Ягъни мәсәлән, сепаратистларны бастыруга караганда, аларны ничек тә булса кушылып, үз ягызга аудару сәясәте белән күбрәк уңышка ирешә аласыздыр дигән караш ул Мәскәүдән килде. Ул чакта ачык сайлаулар иде. Усманов заманында сайлау бер иде. Мәскәү сине куя, Мәскәү сине алып ташлый. Хәзер барбыр җәмәгатьчелекнең хисләренә, җәмәгатьчелекнең тавышына кулак салырга кирәк, аның белән әңгәмә кырырга кирәк, сөйләшергә кирәк. Менә Горбачев та бит инде урамнарга чыгып, кешеләр белән сөйләшә башлады. 89 ел көзендә Османовны Мәскәүгә алалар. Ул анда КПССның үзәк комитеты секретары булып билгеләнә. Аның урынына Татарстан өлкә комитеты башлыгы итеп, элек Татарстан хөкүмәтен җитәкләгән Ментимир Шәймиевне билгеләр. Ул инде замана тарафларын сизеп, республика тормышына яңа солыш кертү кирәклеген аңлый. Милли хәрәкәткә каршы чыкмый, киресенчә, үз файдасына куллана. Шәймиев ул чыр кешесе. Ул чыр кешесе. Әлбәттә, менә бу трендга каршы Ментимир Шәймиев миңа калса каршы чыга алмый иде. Чөнки бар коммунистлар бер мизгелдә демократлар я милләт лидерлары, әйдәманнары булып киттеләр. Чөнки ул менә шундый чырның рухи иде. Шуңа күрә Ментимир Шәймиев чыннан да бик сәләтле кеше, сәяси яктан бик хәйләкәр һәм дәген бик зирәкле кеше. Ул аны белеп алып, менә бу дулкынны җитәкләп алды. Шәймиев чорында Татарстан суверенитет игълан итә, бәйсезлек референдум үткәрә, яңа конституция кабул итә һәм Мәскәү белән шартнама төзи. Шәймиев президент булган чакта Татарстанда милли мәктәпләр ачыла, икътисади үсеш була. Шул ук вакытта хакимияттәге эшнәлек һәм туган томашалык арттыра. 2000 еллар ахырында Путин вертикаленең сәяси басым астында Татарстан элек ирешкән уңышларын бер артлы югалтты.